بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah subhanahu wa ta'ala adam balasına türlü uzunluqtagı ömür biri. Kimdir 90'a kadar da yaşay, kimdir 30 yaşında tutura almay. Elbette bizning şuşu ömrümüzning yaşın kilevde bir nindi rolümüz de yok. Bu Allah Teala tarafından yazılıp koygan. Bari tek biz şuşu turmuşыбызны sıfatlı itip gene yaşayalımız. Muhtaram kardeşler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, kişi ömrü boyu izgilikler kılırga mümkindi. Yani to'g'ri yolda, din yolu bilen Allah'a ışanıp ibadet kılıp yaşarga mümkindi. Ama indi cennetke kirerge bir adım gına kılganda günah kılıp koya da tamuhqa kirerge mümkindi. Şulay uq kimlerdir meselen ömürleri boyu günah kılıp yaşay. Allah'ını bar dip de bilmeyler. Lakin cennetke kirerge bir adım, tirsilege tamuhqa kirerge bir adım gına kalgan vaqtda ol kişi indi cennet ameli kılıp koya. Hem andan soň cennetke kiredi. Mana şu hadiske qarasak, kişi özünün ömrünün ahırında izgi yoki nachar amel kılıp özünün kılgan izgiliklerin ya bulmasayın nacharlıkların yokka çıgarırga mümkün eken. Күп татарлар бу хадисне белә кебек. Ни өчен дигәндә, күп кенә менә безнең татар кешеләренең яшәү принциплары шулай. Мин хәзер яшим, гынах кылам, рәхәтләнәм, әзрәк кенә салгалыйм, уйныйм, эчәм, итәм. Аннан соң инде намазга басам, туры юлга басам, яулыклар бәйлим, мәчеткә йөрим, җәннәткә керәм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисенә туры килгән кебек. Әзрәк кенә гынах кылам да, үлер алдыннан изге гамәл кылып җәннәткә кирип китәм. Я булмаса Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның шундый бер хадисе дә бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем үлер алдыннан ла илаха илляллаһ Мухаммад расулуллаһ дип әйтсә, шул кеше җәннәткә керер ди. Күргәнебезчә, әгәр дә менә шушы хадисләрне күз алдына китереп аңласак, димәк, безгә бу тормышта әллә ни азапланып, изге гамәл кылырга кирәк тә түгел икән. Алабызда ничек теләсәк шулай яшибез. Иң мөһиме үлер алдыннан картайган көнеңдә туры дини юлга басырга да ла илаха илляллаһ дип әйтергә дә Аллаһ Тәгалә хузурына күчәргә. Әмма Аллаһ Тәгалә шушы Аллаһ Тәгалә каршында гынах кылып яшәгән кешегә матур, тыныч картлык бирер микән? Аңа иманга килергә ярдәм итер микән? Я булмаса юл куяр микән? Аның бит әле шул ягы да бар. Кеше мәсәлән гомере буе Аллаһ Тәгаләне белә торып гынах кыла. Кирәк икәнен белә торып эшләми. Тыелырга кирәк икәнен белә торып тыелмый. Ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә шушы кешегә нинди карашта булыр? Аллаһ Тәгалә бу кешегә ярдәм итәрме? Улагайган көнендә я булмаса үләр алдыннан туры юлга басырга, ла илаха илляллаһ сүзләрен әйтергә. Менә үзебезгә шушы сорауларны биреп карарга кирәк. Гаделлек ягыннан карасак, әлбәттә инде бу алай булмый. Хәтта мәсәлән, бер кеше белән дошманлашып йөрсәк тә, ул кеше безне яратмый, без аны яратмыйбыз. Ләкин көннәрдән бер көнне без аның белән дуслашып китәбез. Әмма элекеге арабызда булган салкынлык, дошманлык иссез юкка чыгамы? Алай гына түгел, ул көннәрдән бер көнне безнең исебезгә дә төшәргә мөмкин. Һәм бер форсат чыгу белән без инде шушы начарлыкны искә төшерәбез. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу Аллаһ Тәгалә белән дә безнең мөнәсәбәтләребез шулайрак. Алай гына да түгел. Мәсәлән, безнең шундый бер мисалыбыз бар. Фиргаун. Фиргаун Аллаһ Тәгаләгә нинди каршы чыккан бер зат. Ул гына түгел, Фиргаун үзен Алла дип атаган зат. Инде су астына бата башлагач, Кызыл диңгезнең төбенә китә башлагач, Фиргаун мин Аллаһ Тәгаләгә ышанам ди.
Мин иман китерәм ди. Һәм дә инде Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенергә сорый. Ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтмәкче була. Ләкин Җабраил фәрештә диңгез төбеннән ләм алып, пычрак алып, аның авызына тутыра. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә Җабраил фәрештәдән сорый: "Син нәрсәгә болай иттең?" ди. "Син ник аның авызын томаладың?" ди. Җабраил фәрештә әйтә: "Әгәр дә ул гафу үтенгән булса, ла илаһа илляллаһ дип әйткән булса, син аны гафу итәр идең" ди. Әлбәттә, бу Җабраил фәрештәнең үз теләге белән эшләнгән әйбер түгел. Бу Аллаһ Тәгаләнең кушкан әмере шундый. Әмма дә Аллаһ Тәгалә шушы гомере буе гына кылып, начарлык эшләгән кешене, бары тик курку астында гына иман китереп, ла илаһа илляллаһ дип әйткән кешене гафу итәрме? Монда бит сүз бара чиста күңел белән, Аллаһ Тәгаләгә иман белән, аны кабул итеп, аны аңлап әйтелгән ла илаһа илляллаһ сүзләре турында. Инсульт булса, инфаркт булса, үлем хәлендә калсак, без бөтенебез дә Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз, мәчеткә йөгерәбез. Әмма рәхәт чакта бит Аллаһ Тәгалә безнең исебездә түгел. Менә шуңа күрә дә Аллаһ Тәгаләнең шундый бер әйткән сүзе бар. Әгәр сезгә яхшы булганда сез мине искә алсагыз, сезгә начар булганда мин сезне искә алырмын ди. Әгәр сезгә начар булганда мине искә алсагыз, сезгә яхшы булганда мин сезне искә алырмын ди. Ә инде безнең иң авыр вакытыбыз ул үлем вакыты. Һәм шушы вакытта Аллаһ Тәгалә безгә кирәк. Безгә искә алуга кирәк. Менә шуның өчен дә шушы вакытларыбызда Аллаһ Тәгалә безне искә алсын өчен гомеребез буе да аны искә алып яшәргә кирәк түгел микән? Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, үзебезнең берәр нинди әйтик аягыбыз таеп китте урамнан барганда. Җыгылдык ди. Иң беренче телгә килгән сүзебез нинди? Алламы? Әллә кемнеңдер әнисеме? Әллә шушы быз сипмәгән дворникмы? Әллә юл төзүчеләрме? Шулай бит. Дөресен генә әйтик үзебезгә. Ә инде үлем килгән вакытта, үлем фәрештәсе килгән вакытта кемне искә төшерербез? Алланы микән? Әгәр без аны гомеребез буе белмәсәк Алланы, гомеребез буе читтә йөрсәк, искә төшерербез микән без аны хәзер шушы вакытта? Инде мөхтәрәм кардәшләр, тагын шундый нәрсә дә бар. Үлем бит ул бездән сорап килми. Ишек шакып килми ул. Ул килә дә керә һәм алып та китә. Менә шушы вакытка әзерләнеп була микән? Ягъни, мәсәлән, син план кыра аласың микән? Мин хәзер 60ка кадәр булай булам. 65тә менә намазга йөри башлыйм. 85тә инде чистарынып, гынахларым беткән хәлдә, әүлия хәлендә дөньядан китәм дип. Шулай дип план кыра аласың микән? Әлбәттә юк. Менә шуның өчен дә шушы хәдисне дә дөрес аңларга кирәк. Кем үлгән вакытта ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтеп үлсә, шул җәннәткә керә. Әмма болай итеп әйтер өчен безгә әле мөхтәрәм кардәшләр шушы сүзләр белән яшәргә кирәк. Һәм икенче хәдистә бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ла илаһа илляллаһ ди, ул җәннәтнең ачкычы ди. Әмма ул ачкычка бит әле тагын тешләр дә кирәк ди." Ягъни, ла илаһа илляллаһны әйтеп вафат булдың икән, сиңа ачкыч тоттырылар җәннәтнекен. Әмма ашыр өчен изакны ул ачкычның тешләре булырга тиеш. Ә тешләр инде ул матур тормыш, матур гомер, изге гамәл, гыйбадат. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.